Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкатуһ. Синең өчен дога, туганым, дустым, мөселман кардәшем. Шушы юлларны тыңлаучы, укучы дустым. Аллаһ Субханака вә Тәгаләдән синең өчен ныклы иман сорыйм. Аллаһның яраткан колы булырга язсын. Гомерең өзелгәнче Аллаһ күрсәткән туры юлда булырга язсын. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сөннәтен үтәп яшәргә насыйп булсын. Аллаһ Сөбханәкә вә Тәгалә сине һәм гаиләңне шайтан вәсвәсеннән сакласын. Үзенең рәхмәте белән исап-хисапсыз Фирдәвес җәннәтенә кертсен һәм сине үзен күрү белән сөендерсен. Яраткан пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлам белән Кәүсәр чишмәләренең суын авыз итергә насыйп булсын. Аллаһ кабер газабыннан, җәһәннәмнең утыннан, зәмһәрир суыкларыннан сакласын. Соңгы эшләрең хәерле, соңгы сүзләрең Лә иләһә илляллаһ, Мөхәммәди Расулуллаһ булсын. Синең изге гамәлләреңнең нуры тормышыңны яктыртсын, кыямәт көнендә дә йөзеңне нурлы итсен. Коръән синең йөрәгеңнең язы булсын. Аллаһ Сөбханәкә вә Тәгалә синең өчен белем алуны җиңеләйтсен. Коръәнне укып, аңлап, өйрәнеп, тормышыңда кулланып яшәргә насыйп булсын. Синең намазларың, догаларың, гыйбадәтләрең чын күңелдән булсын һәм аларны үзеңнең яхшы гамәлләрең үлчәвендә күрергә язсын. Телең Аллаһны искә алудан армасын, гайбәттән, начар сүзләрдән ерак булсын. Синең холкыңны матур, йомшак, хәерле итсен. Башкалар да шуны күреп сиңа тартылсыннар. Синең балаларың бары яхшы сыйфатларыңны гына алсын. Кайда теләсәң шунда булырга язсын, ә иң мөһиме кабул булырлык хаҗ кылырга язсын. Аллаһ Сөбханәкә вә Тәгалә сине сихәтләндерсен барлык авырулардан, арганлыктан. Синең яныңда бары иманлы, ихсанлы, кешелекле, тугры дусларың, аңлаучы туганнарың булсын. Һәрвакыт өең һәм андагы яшәүчеләр сине сөендерсен. Ярату, бер-береңә хөрмәт, аңлашу булсын. Тормыш иптәшең терәк, ныклы иманлы, аманатлы аңлаучы булсын. Аллаһ ризалыгы өчен яратсын һәм сине хөрмәт итсен. Аллаһ сәламәт тәкъва иманлы итсен, киләчәк кавемеңне догачы һәм сөендерүче булсыннар дөньяда да, әхирәттә дә дәвамчыларыгыз булсын. Вакытың бәрәкәтле булсын. Бар эшләреңне Аллаһка тапшырып, чын күңелдән Аллаһны яратып яшәргә язсын. Синең өчен сорыйм тәкъвалык Мөхәммәд кебек, матурлык Йосыф кебек, сабырлык Әюб кебек, байлык Сөләйман кебек, Локман хәкимнеке шикелле акыл һәм хикмәт, Ибраһим тәкъва киләчәк буын. Йа Раббым, хәерле теләкләрең тормышка ашсын. Йа Раббым, бу дөньяда да, ахирәттә дә тормышың бәхеттә, сәгадәттә булсын. Аллаһ җәннәтләрдә күрешергә насыйп итсен, иншаллаһ. Амин. Аллаһның рәхмәте, шәфкате, хәере насыйп булсын. Амин. Хөрмәтле мөселман кардәшләр! Шундый матур дога миңа бүген җибәрделәр. Сезгә укып ишеттермичә булдыра алмадым. Әгәр дә кирәк дип тапсагыз, дусларыгызга, туганнарыгызга, балаларыгызга, күршеләрегезгә җибәрегез. Савабы булыр. Исән-имин булыйк. Догалы булыйк, иманлы булыйк. Иң изге теләкләр белән, Гүзәл Яппарова.